Җир йөзеннән юкка чыксам, минем хакта ниләр сөйләр әле? Куанырлар иде дошманнарым, яхшы булган диеп көлерләр. Шунды иде, монды иде диеп, и чәйнәрләр иде бик тәмләп. Арасыннан бер икесе генә И мескенкә дияр күк жәлләп. Юкка чыксан искә алыр өчен Нишләү кирәк икән дөньяда? Бер яман сүз кала әйтеп салган яхшылыклар никтер югала. Шәшең белән җир себерсәң хәтта кимчелекләр һәрчак табыла. Ак фәрештә булып яшәсәң дә, шәүлә кызгын тора. Каршыда. Яшәмәгез, кеше ни әйтер дип, үз юлыгыз, туры атлагыз. Бер көн җир йөзеннән юкка чыгып, берни үзгәрмәвен аңлагыз. Гөлфия Шиһапова.